Хайырлы кеш, Тур эфирда яңалықтар шығарылышы сіздің білен Рузил Мингалимов. Алға тоба бүгінгі тема арқағында. Тағын бір атнадан депутатлыққа кандидатларны тіркеу башланacak. Әліге сайлау комиссияларында оңа әзірлік ішлері бара. Бұйылғы сайлауларының башқа өзіншеліктері бармы? Алар хақында толарақ Лейсен Ханова білді. 120 мың сумға қадар штраф ейсе түрме. Велосипед ұрлауны машина қуып алып кету білен теңлерге мүмкіндер. Олар үзенчәлекле булырга тиеш. Күңелдәшләргә хыялланучылар өчен менә дигән мөмкинлек. Күңел радиосы кастинг игълан итә. Үзләренең проектларын, үзләренең нәтиҗәләрен инвесторларга күрсәтәчәкләр. Җиңүчеләрне 2 миллион сумлык грант көтә. Шол IT паркы стартап сабантуеның нәтиҗәләре кайчан билгеле булыр? Шолда җилкәнле спорт буенча Татарстан беренчелеге старт алды. Ярышларның беренче көне хәбәрчебез материалында. Шолда бош янгын сөндіруші үз вәкалетләреннән файдаланып ришвет алуда гаепләнә. 52 яшьлек Сергей Субботин һәм аның урынбасары Алексей Ящук, шулай ук брендмастер җаваплыгы шикле җәмгыяте директоры Евгений Шишмарев җинаять кылуда шикләнелә. Хәзер тикшерү алып барыла. Шишмарев сак астына алынды, Ящукка исә өеннән чыгарга ярамый. Ә Сергей Субботинның кайда икәнлеген ачыклыйлар. Әлегә ул Анапада ял итә дип фаразлана. По версии следствия, весной 2015 Тикшеру года... фаразлауы буенча 2015 елның язында Субботин һәм Ящук КамАЗ-Жилбот җитәкчелегеннән арадашчы аша 159 мең сум акча ала. Арадашчы бренд-мастер директоры Шишмарев. Ришвет объектларын саклау һәм янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәгәнлекне тикшерүләр барышында теләктәшлек күрсәтүдә килешү төзер өчен бирелә. Бердәм Россия партиясе Рөстәм Миңнехановны Татарстан президенты вазифасына кандидат итеп тәкъдим итте. 4 июльдә партияның төбәк бүлекчәсе конференция узды. Анда делегатларның 99% республика лидеры кандидатурасына өчен тавыш бирде. Төгәлрәк итеп әйткәндә, 316 кешенең 311-е. Конференциядә Россия Дәүләт Думасы депутатлары, республиканың район һәм шәһәр администрацияләре башлыклары, инициатив төркем әгъзалары, иҗтимагый оешма вәкилләре һәм партия тарафдарлары катнашты. Тагын бер атнадан шәһәр советына депутатлыкка кандидатларны теркәү башлана. Закон нигезендә ул сайлауга 60 көн кала эшләнә һәм 20 көн дәвам итә. Әлегә исә депутатлыкка дәгъва итәргә җыенучылар бу хакта нибары үзләренең теләкләрен генә җиткерә ала. Территориаль сайлау комиссияләре аларны кабул итә дә башлады. Комиссияләргә ничә кеше мөрәҗәгать иткән һәм быелгы сайлауларның үзенчәлеге нәрсәдә? Хәбәрчебез Лейсен Ханова чыгарды. 13 сентябрьдә республика президентын һәм шәһәр советына депутатларны сайлаячакбыз. Бүген мэрияда шул уңайдан матбугат конференциясе үтте. Җирле сайлау комиссияләре бүген көндә эшчәнлекләре белән таныштырды. Мы также провели заседание территориальной избирательной комиссии. Без бүген комиссиялар утырышларын үткәрдек, документларны кабул итү буенча эш төркемен билгеләдек. Контроль, ревизия хезмәте бездә бар. Эш көннәрендә 9-дан кичке 6-га кадәр эшлибез. Тагын бер атнадан кандидатларны теркәү башлана. Әлегә депутатлыкка дәгъва итәргә теләүчеләрдән бу хакта белдерү генә кабул итәләр. Бүгенгә барлыгы 14 кеше шундый теләген белдергән. Әлегә аларның исем-фамилияләрен сер итеп саклыйлар. Автозавод районында 133 426 сайлаучы бар һәм аларның сайлау өчен шартлар тудыру өчен 56 махсус участокларда сайлау комиссиялары эшләп килә. Бүген көндә муниципаль берәмлегенә депутатлыкка бер кандидат үзенең теләген белдерде һәм партиядан бер теләк белдерелде. Сайлау комиссияләре рәисләре билгеләп үткәнчә депутат булырга теләк белдерүчеләрнең сайлауга нибары 30-40% гына барып җитә. Кемдер документларын тапшырмый, кемдер тиешле имзаларны җыймый. Закон буенча алар округтагы сайлаучыларның 0,5% күләмендә булырга тиеш. Бары тик парламенттагы партияләр Бердәм Россия, КПРФ, ЛДПР, Гадел Россия һәм Яблоко имзалар җыюдан азат ителгән. Быел кандидатларга таләпләр тагын да кырыслана. Мәгълүматлар тикшерелә. Аларны тикшерәбез бүген УФМС аркылы да, УВД аркылы да тикшерәбез, Росреестр аркылы барсы да тикшерү үтәчәкләр. Быел менә беренче тапкыр дип әйтим, без тикшерәбез бүтән дипломнарны. Бу эшләрне инде хәзер безнең күп вакытларда килеп чыга шундый вакытлар, что ялган дипломнар белән эшләүчеләр дә бар. Сайлаучыларга быел да алдан тавыш бирү мөмкинлеге тудырыла. Бу 3 сентябрьдән соң мөмкин булачак. Сайлаучылар өчен тагын бер яңалык, быел Мәләкә Саръягы микрорайонында яңа участок комиссиясе ачылды. Лейсен Ханова, Арат Закиров, Чолы ТВ яңалыклар. Эчә торган суыбыз хлорсыз булачак. Чоллы су каналы яңа технологияләр белән эшли башлаячак. Моңа кадәр эчә торган суны зарарсызландыру өчен сый хлор кулланылды. Хәзер исә натрий гипохлориты. Белгечләр белдерүенчә, ул хлорга караганда күпкә куркынычсыз, чөнки аны гадәти аш тузыннан алалар.
Шолы су каналы яңа технологияны гамәлгә кертү буенча эшне 3 ел элек башлады. Проектның бәясе 155 миллион сум. Велосипед урласаң, жазасы машина урлау белән бер булачак. Депутатлар җинаять кодексына төзәтмәләр кертергә тәкъдим итә. Ул очракта каракны 120 мең сум штраф яисә төзәтү эшләре көтәчәк. Шулда да бу үзгәрешләр файдага булырга мөмкин. Хокук сакчылары әйтүенчә, быел шәһәрдә велосипед урлаучылар саны арткан. Ике тәгәрмәчле дустыңны ничек сакларга теманы хәбәрчебез дәвам итә. Идән эшкә, эштән кибеткә һәм яна өйгә Марияга күп вакыт велосипедта хәрәкәт итәргә туры килә. Ә иң уңайлысы иртән зарыгып автобус көтәсе юк. Инде берничә ел эчендә велосипед кызның ике тәгәрмәчле дустына әверелгән. Я стараюсь. Мин велосипедымны гел велопарковкаларда калдырырга тырышам һәм йозакка бикләп китәм. Тик велосипедны ун йозак белән бикләсәң дә караклар өчен бу киртә түгел. Аны кисеп китү бу иң киң таралган усул. Бу хакта бүген Ичке эшләр идарәсендә хәбәр иттеләр. Ел саен велосипед урлау очраклары 20% арта. Быел гына да шундай 50 очрак теркәлгән. Вот 2-10 назад задержали вот. Әле 10 көнлек кенә балык булмаган баланы тоткарлаганнар. Аның схемасы инде икенче. Иртән кайда нинди велосипед булганын тикшерә, ә кич белән алып китә. Барысы шулай итеп 7 велосипед урлаган. Караклык очраклары көннән-көн арта. Аларны хәтта прокат пунктларында да урлыйлар. Сейдаш Сафин инде монда җәй башыннан бирле эшли. Эссе көннәрдә велосипедта йөрергә теләүчеләр күбәя. Менә шул ук вакытта караклар да арта ди ул. Угоняли велосипеды. Кайбер очракта ялган паспортларын калдырып велосипедларны алып китәләр. Аннары аларны кире кайтармыйлар. Шолыда Имин шәһәр проекты тормышка ашырыла. Аны 2017 елдан да соңармыйча кертеп җибәрергә җыеналар. Белгечләр әйтүенчә, бу велосипед каракларына да киртә булырга тиеш. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, Шолы ТВ яңалыклар. Ә хәзергә рекламага бүленәбез, ул бик тиз узар. Безнең телеканалда калыгыз. Олар үзенчәлекле булырга тиеш. Күңелдәшләргә хыялланучылар өчен менә дигән мөмкинлек. Күңел радиосы кастинг игълан итә. Үзләренең проектларын, үзләренең нәтиҗәләрен инвесторларга күрсәтәчәкләр. Җиңүчеләрне 2 миллион сумлык грант көтә. Шолла IT паркы стартап сабантуеның нәтиҗәләре кайчан билгеле булыр? Шолда җилкәнле спорт буенча Татарстан беренчелеге старт алды. Ярышларның беренче көне хәбәрчебез материалында. Фирма «Подряд» предлагает современные коттеджи с земельным участком и коммуникациями от 2,5 миллионов рублей, а также участки земли от 40 тысяч рублей за сотку. Коттеджный поселок Новая Суровка в 5 минутах езды от города. Звоните сейчас 36 12 13. Хөрмәтле дин кардәшләр, Хәләл центр сезне изге Рамазан ае белән котлый һәм үзенә чакыра. Биредә дини әдәбият, хәләл косметика, парфюмерия, азык-төлек һәм мөселманнар өчен киемнәр тәкъдим ителә. Хәләл центр, Яңа шәһәр 27/09А. Рамазан ае мөбарәк булсын. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Дом национальной кухни Ашсу приглашает провести свадьбы, юбилеи и корпоративы в большом красивом зале торжеств на 300 персон в центре нового города. Дом национальной кухни Ашсу. Новый город 101. Телефон 39 68 66. Ашсу татар халык ашлары йорты Рамазан ае уңайыннан мусульман кардәшләребезне хәләл кафега чакыра. Ифтар ашлары бер кешегә 500 сумнан алып. Ашсу татар халык ашлары йорты. Яңа шәһәр 101. Телефон 39 68 66. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе.
Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. Яңалықтар шығарылышын дәуам етеміз. Сіздің білен тур эфирда Рузел Мингалимов. 11 июльде IT-парк Россияның 30 инвестиция фондынан уәкиллер келешек. Олар стартап сабанту экспедиция жеңушілері білен танышырға тиеш. Бір ай дәвамында IT білгічлер өзлерінің стартап проектларын үстір үстінде эшләде. Хәзер олар ірі келешулер түзірге дәзір. Инвестициялар алу бәхеті кімге елмайыр, хәбәрчебез дәвам ете. Яңа мәгълүмати проектлар әзерләү буенча халык ара бәйге Чаллыда 15 июньдә старт алды. Программада төрле төбәк ара стартап бәйгеләр җиңүчеләре катнашты. Программаның нәтиҗәсе булып инвесторлар белән очрашу тора. Мы уже, пожалуй, наверное, не помним, как выглядит наш реальный дом, потому что все 24 часа мы практически здесь. Денис Безенков көнен файдалы итеп үткәрергә тырыша. Ул сервис технологиясына үзгәрешләр кертергә, мастер-классларда катнашырга, клиентлар белән Россиянең төрле почмакларында килешүләр төзергә дә өлгерә. Күптән түгел генә Мәскәү, Чиләбе, Казан маршруты буенча 2 көнлек сәяхәттә булып кайткан. Аның проекты бер тәүлек эчендә максатчан аудиториядә сораштыру уздырырга ярдәм итә. Ул үзе 13 ел маркетолог булып эшләгән, шуңа күрә бу чараның нечкәлекләрен яхшы белә. Это маленький атомный взрыв сознания. Без үзебезне элек тә актив дип саный идек, әмма IT-парк һәм стартап Сабантуй моның дөрес түгеллеген аңлатты. Баксаң, без үзебезнең мөмкинлекләребезне тулысынча кулланмаганбыз икән, стартап Сабантуй көч биреп тора. Денис Чиләбедәге стартап Сабантуй сайлауларында җиңүче, шуңа күрә аны да халык ара белем бирү программасында катнашырга чакырдылар. Ай дәвамында IT белгечләр бизнес вәкилләре җитәкчелегендә үз проектларын үстерү юнәлешендә эшләячәк. Киләсе шимбәдә эшмәкәрләр инвесторлар белән очрашырга тиеш. Әлеге 10 проектка $3 миллион инвестиция җәлеп ителә. Алга таба оештыручылар сумманы тагын да үстерергә ниятли. Гүзәл Шихапова, Румия Мөхәммәтҗанова, Чаллы ТВ, яңалыклар. Россияда фастфуд, газлы эчемлекләр һәм койбер конфетларның рекламасын тыярга мөмкиннәр. Дәүләт думасында шундый закон проектның карыйлар. Халык шанычлары аны яклап тавыш биргән очракта зарарлы азык-төлек рекламасын спиртлы эчемлекләрнекенә тиңләячәкләр. Шулай ук чипсы һәм сухарилар да экраннарда күрми башларга мөмкинбез. Шәһәрдәшләр моңа ничек карый, үзләреннән сорадык. Я думаю, что этот закон станет толчком. Миңа калса, бу закон ярдәмендә кешеләр сәламәтлеге хакында уйлана башлар. Төрле катнашмалардан башка әзерләнгән азык-төлек сатып ала башларлар. Богатство татарской кухни. Татар кухнясының бай икәнен барысы да белә. Үзебезнең милләткә хас ризыкларны арттырырга кирәк. Калсын реклама, кеше аның белән файдалана. Бүтән нәрсә әйтә алмыйм. Калсын дип әйтәм. Уңай карыйм бу сорауга. Чөнки без аны хәзердә кулланмыйбыз, балаларга да рөхсәт итмим, онукларга да алмыйбыз. Татарстан мөселманнары дини нәзарәте Болгар ислам белем бирү үзәге өчен эскиз эшләмәләре конкурсын игълан итте. Әлеге бәйге иң яхшы архитектура идеяларын ачыклау, тарихи җирлек үзенчәлекләрен һәм заманча төзелеш материалларын, конструкцияләрен уңышлы файдалану, төзелешне планлаштыру максатыннан уздырыла. Катнашырга теләк белдерүчеләрне бүген үк терки башладылар. Ул 15 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Проектларны һәм эскизларны тапшыруның соңгы көне 3 август. Конкурс нәтиҗәләре исә 10 августта игълан ителәчәк. Җиңүчене 150 мең сум акчалата бүләк көтә. Һәм ураза тотучылар игътибарына, бүген Рамазан аеның 20 көне. Иртәгә сәхәр ашау төнге 1:04 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу исә 20 сәгать 13 минутта. Тоткан уразаларыбызның савабына ирешергә язсын. Рубриканың мәгълүмати партнеры дизайнер Рима Алямовадан өс киемнәре һәм подряд төзелеш оешмасы. Аларга җил кумаучау итмей. Бүген Кама елгасында җилкәнле спорт буенча Татарстан беренчелеге һәм чемпионаты башланды. Катнашучылар 18 яшькәчә спортчылар. Алдагы берничә көндә алар үз осталыкларын күрсәтергә тиеш булачак. Бу хакта тулырак хәбәрчебез сюжетында.
Кімдір желге сүйенсе, екінші біреулер аның арқасында күндешлерінен ортта қаларға мәжбүр. Роберт Хакимов үшін де шулай болды. Ол мұнды кемеде бірінші тапқыр ұзыша мыңа қадар кіші судны білен идаре еткен. Очень непривычно на новой лодке. Яңа кемеде yüzü бик кыйын булды. Балалар аеруча озын. Идаре ите алмайын тектем өстәвенә кемені кире күтәрү авыр иде. Ярышларның беренче көнендә 70 спортчы катнашты. Аларның төп көндәше Жил. Ул спортчыларның көчен сынады. Понятие «сильный ветер». Көчле жил ярышлар нәтиҗәсен билгели ала, тәҗрибәсе спортчылар югалып кала, ә бу спорт белән күптәннән шөгыльләнүчеләр җилне үз файдаларына куллана белә. Спортчылар өчен әти-әниләре җан атып торды. Балалары чыгышын бинокль ярдәмендә күзәттеләр. Мои дети перестали болеть. Минем балаларым авырмый башлады. Ике кызым бу спорт белән шөгыльләнә. Баштары алар йөзә дә белми иде, еш авырдылар. Хәзер алар бик теләп кимәдә йөриләр. Буш вакытлары бөтенләй юк. В роли болельщика, с одной стороны, выступаю, с другой стороны, это на природе все происходит. Улым өчен җанатан гомумән ачык һавада матур спорт төре ярышларын күзәтү бик рәхәт. Кайбер спортчылар кимәләрендә авып финишка җилкәнсез килде. Аларга суны кул белән ишәргә туры килде. Сильный ветер. Минем тәҗрибәм бик аз. Җилдә ничек сакланырга икәнен белмим. Шуңа күрә авыдым да инде. Тренерым минем җилкәнне алып китте. Чемпионат 3 көн дәвам итәчәк, җиңүчеләрне 10 июльдә игълан итәчәкләр. Айгөл Янасова, Константин Величко, Дмитрий Рачеев, Шоу ТВ, яңалыклар. Толпаннардан зыян күрүчеләр саны арта. Республикада быел барлыгы 3000 кешегә толпан кадалу очрагы теркелгән. Зыян күрүчеләрнең 700 балалар. Толпаннар һөҗүме бигрәк тә Казанда еш-теркелгән. Шоулда исә тайпларга 500 кеше мөрәҗәгать иткән. Ә безнең яңалыкларны ТВ-чылны.ру рәсми төркемендә карагыз, шулай көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә Шоу ТВ ТВ-центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Ә мин Рузил Мингалин белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.